Уфалла арбасы деген жырны бик тә яратам. Әйтерсенлә ул язылган фақат миңа карата. Эшләремә ут капканчы үттем Уфалла арбасын. Уфалланы әти тарта. Үтми генә кара син. Әти кушканны тыңладык, бер дә каршы булмадык. Димәк шулай кирәк булган. Эш авырта дип тормадык. Сизелмәгән үткән чакта. Әйдә бирде кирәкне. Ятып үксеп еладым мин. Тешләп булмады терсәкне. Әти яни аңлап алып, эшнең нидә икәнен, ни эшләргә белмәделәр, миңа авырлык дигәнен. Бик соң аңлап үкенделәр, жәлләп мине яратып. Мин бит нәни бер кыз бала, әти янине борчыдым мин үземә каратып. Үзем генә тарткан чаклар булды тормыш арбасын. Шул чакларны уйлап яздым. Үкенечкә калмасын, беләкләрен талмасын. Уфалланың арбаларын күп тарттык без яшь чакта. Дөнья шуңа кайтып калды. Яшәү терәге булып ул чакта. Автор Гөлнур Галимова.